Бер авылда оста балтачы яшәгән. Ул агачны уеп, матур-матур эшләр башкарган. Шул бизәкле агач такталарны сатып, хәйран гына акча эшли икән. Бер көнне шул ук авылның бер карты әлеге балта остасы янына кунакка кергән. Менә син агач уеп күп акча эшлисең, ә мохтаҗларга бер дә ярдәм итмисең, дип ачулана башлаган. Оста дәшмәгән. Әнә безнең авылның ит сатучысы һәр көн мохтаҗларга ит бирә. Аннан үрнәк алырга кирәк, дип ачулануын дәвам иткән карт. Әмма балтачы дәшми генә үз эшендә булган. Карт шулай ачулы килеш чыгып киткән дә, авылның кешеләренә әлеге оста турында саран нәфесле дип сөйләгән. Авыл халкы балта остасы янына килми башлаган, аның белән элемтәне өзгәннәр. Шулай бераз вакыт узгач, балтачы бакыйлыкка күчкән. Аның үлгәнен авылдашлары белми дә калган. Авылның итчесе дә шул ук вакыттан бирле сәдака итеп, ит бирми башлаган. Нишләп син мохтаҗларга ит бирми башладың? Нәрсә булды дип сорагач, ит сатучы көн саен миңа балта остасы, мохтаҗларга ит өләшергә дип акча калдырып барды. Хәзер ул юк, сәдака бирүче дә юк. Үз кесәмнән шул кадәр кешегә хәер өләшиммени дип, барысын да шаккатырган. Кайвакыт безнең тормышта да шундый хәлләр очрый. Мәсьәләнең асылына төшенмичә, гаеп тага башлыйбыз. Без ул кешенең ярдәм итмәгәнен каян белик соң? Бәлки ул ярты малын мохтаҗларга бирәдер, ләкин андый эш белән мактану килешми дип, яшерен генә башкарадыр. Кеше турында белмәгән килеш гаепләүләр булмасын иде. Барысы да без уйлаганча булмаска мөмкин бит. Бер кешенең ике чиләге булган. Берсе төзек, матур, ә икенчесе ярык икән. Әлеге кеше ике ел буена шул чиләкләр белән су ташыган. Ярыгында су тормаган, агы бетеп барган, ә төзек чиләк һәрвакыт тулы булган. Ярык чиләк, ярты суны да тота алмыйм дип, бик гарьләнә икән. Төзеге исә үзен һәрвакыт тәкәббер тоткан, иптәшеннән көләргә яраткан. Бер заман фәкыйрь чиләк түзмәгән үзенең зарын хуҗага сөйләгән. Мин бигрәк файдасыз кирәкмәс бер нәрсә инде. Ярты чиләк суны да алып кайтып җиткерә алмыйм. Ник син мине ташламыйсың дигән. Хуҗа тыңлап торганда моңа болай дип җавап биргән. Без су ташый торган юл буендагы чәчәкләрне күрдеңме? Алар синнән аккан су ярдәмендә үстеләр. Икенче якта кара тузан гына. Ул чәчәкләрне мин махсус утырттым. Синең кимчелегеңне, ярык булганыңны белгәнгә, сиңа шул рәвешле эш таптым. Инде менә ике ел шушы чәчәкләр минем хатынымны шатландыра, өемне бизи. Кайвакыт кешеләр үзләренең нинди яхшылык эшләп, файда китереп яшәүләрен белмиләр дә. Башкалар кебек була алмавына тилмереп, кимсенеп яши. Тирә-юньгә күз салып, үз юлыңны гына табарга кирәк югыйсә.